Барлык православие дөньясы кебек, зәй христианнарда олы дини бәйрәмнәренең берсе Кошмануны билгеләп үтте. 18 гыйнварда кичтән шәһәр районының барлык чиркәүләрендә кләүләр үтте, алар суны изгеләндерү белән төгәлләнде. В этом году я окуналась уже 7-й раз. Минем 7нче мәртәбә кыйнуым, 1нче мәртәбә бәкедә кыйнган идем, аңа кадәр 2-3 ел әзерләндем әле. Моны аңлаган хәләттә эшләргә кирәк, миңа ошый классны ди Марьяна Димеева. Бәкедә су кыйну юласын үтәргә теләге булганнар быел да иске зәйне әйләнеп үтү юлы янындагы изге чишмәгә килде. Барлык шартларга туры китереп ясалган кыйну урынына халык шактый килде. Изгеләндерелгән су алырга озын чиратлар тезелде. Что-то изнутри толкнуло. Иштән нәрсәдер этәргеч ясады, 25 градус салкында да кыйнам. Киенешеп басып торган кешеләр туңып басып торса, мине исә ниндидер инәләр казап торган кебек, биредә алган тәэсирләрне әйтеп аңлатырлык түгел. Того Иордане, крещающийся тебе, Господи. Дин әһелләре суны изгеләндерү юласын үтәде. Традиция буенча изге чишмәгә район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие дини тотучылар һәм барлык зәйлеләрне Кошману бәйрәме белән котлады. В этот великий праздник Сезне чын күңелдән әлеге якты олы бәйрәм Кошману белән котлыйм. Барыгызга да сәламәтлек, иминлек телим ди Разиф Кәримов. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.